Бу көннәрдә кибетләрдә гадәттәгедән үзгә агызыгы күзәтелә. Халык күпләп азык-төлек һәм көнкүреш кирәк-яраклары ала. Коронавируска бәйле карантин булыр да кибетләр ябылыр дип куркучылар бар. Мөслим кибетләренә продукция көн аралаш килә. Көн сайын товар китерүче кибетләрдә бар. Азык-төлек җитәрлек. Кибет киштәләре сәгать белән буша булса да, сатучылар аларны тутыра тора. Безгә товарлар көн аралаш кайтып тора, понедельник, среда, пятница, алай әйбергә менә биткән юк, өстәп торалар. Халык курыкмасын. Жормалар менә тулы, үзегез күргәнсездер. Кеше йөреп тора инде үзенчә, бөтен әйберне алып торалар, но безгә 2 көн сайын продукция кайтып тора. Һәр вакыт полкаларда әйбер булачак. Мөслимгә күрше тирә районнардан килеп продукция алучылар да бар. Мөслимлеләр арасында да товарны күпләп алучыларны очраттык. Алар моны авылдан көн сайын килеп булмый дип аңлатты. Без пенсияларга шулай бер айга алып куябыз. 3000-4000 булай инде шул. Нәрсә әйтим тагы? Магазинда бөтен әйбер бар. Менә авылдан киләбез дә, шулай пенсия, банкоматтан пенсия снимать итәбез дә, продуктлар алып китәбез шул. Мондай ажиотаж дип мин бер әйбер дә алмадым, әйбер. Кемнәрдер тарафыннан китереп чыгарылган әйбер генә. Миңа нигә кирәк анда бер сетмерле, уны кайтып куйды. Когда 10 килолык капчык белән кайтып тәзкирәләр. Безгә кешедә бер сүз әйтсәләр, кешегә сразу паника мошында нәрсәне. Кичәдән охотканы карап торганда, бүген дә кеше нәрсәгә җыяулый бер аңламыйм. Борчылыр сәбәп юк. Республика үз җитештерүчеләре хисабына халыкны тулысынча азык-төлек белән тәэмин итә ала. Республика президенты шулай дип белдерде. Халыкның продукцияны күпләп алуыннан файдаланып, кайбер кибетләр азык-төлеккә бәяне күтәрергә яки яраклылык вакыты чыккан продукцияны тәкъдим итәргә дә мөмкин. Игътибарлы булыгыз. Коронавируска килгәндә республикада ситуация тотыруклы. Кайбер уку йортларында карантин кертелү, чит илләргә юл ябылу, авыруны кисәтү максатыннан эшләнә. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.